Хөрмәтле кунаклар, хәерле көн, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, что означает мир вам, милость и благословение Всевышнего Аллаха. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум, кадрлы әниләр, әтиләр, әбиләр, бабайлар, егетләр, кызлар. Чын күңелдән сезне шушы матур, якты, изге бәйрәмебез Корбан гаете белән тәбрик итәм. Безнең устазларыбызга Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә, милләтебезгә аларны алга алып бара торган, милләтебезне үстерә торган шәкертләрне тәрбияләрдә хикмәтле устазлар бирсен. Хәерле имамнар, галимнәр бирсен. Шын күңелдән барыгызны да бәйрәм белән котлыйм һәм ышанып калам, шушындый зур бәйрәмнәр бездә даими рәвештә ел сайын үткәрелеп килер безнең иске шәһәр префектурасында. Барыгызны да киләсе елларда көтеп калабыз безнең бәйрәмнәребезгә. Бәйрәм белән сезне. أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا Itu kan tel imatuh tel atkaman kanan tel إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر Zikr etken şeşekler kim bilsin niye eytirler. Zikr etken şeşekler aman Allah illallah. Dertlerge derman Allah, köngülge şifa birgen la ilahe illallah.